Сөйлим әле сезгә мин, шундый ул безнең Әмин. Ул чемоданга баса, башы бала башта, аннан бер тамак кыра. Бала дип таныштыра. Сәкнәдә бабай да мин, бабай Мәмәт, мин Әмин. Мин уйныйм, җырлый бабай. Әйдәле бабай, давай! Менә ул ширтә башлый, дәртләнеп чайкый башны, торган торышын кара, үзеннән зур гитара. Трам-тарам, шидармы кыл бишара, шидамасан нишара. Әминдә бит гитара, уйнамый ширтә генә, Әмин бит дүрттә генә. Бабасы җырлап китә, кашын күзен сикертә, шип-шип-шип шибеләрем, нәниләрем, шибәрләрем, җимашарга шип-шип-шип, нәни улым шит-шит-шит, ай-һай шибеләрем, нәни улым шибәр минем. Бабасы биеп китә, Әмин дә каш сикертә, бабасы кебек итә, үзе гитара ширтә. Танауларын киереп, шың күңелдән бирелеп, уйный дәртләнеп бала, шыңлап тора гитара. Мавагып уйный бала, үзеннән зур гитара. Трам-тарам, иде зур концерт бара. Таңламаса да кыллар, шыңламаса да моңнар. Әминнең зур дәрте бар, ул уйнар әле, уйнар. Теләк, дәрт булса җанда, уңышлар көтә алда.